Assalamu alaikum muhterem milletteşlerimiz. Halkımız kaydağına yaşasa da tuğan tilimizni, gırıf adetlerimizni saklap kalı için şaktı işler başkara. Alar bilen biz sizin de tanıştırıp durabız. Siz Tatarlar tapşırın qarıysız bugünkü çıkarılışta. Milli Muzeyde Rüstem Yaxin icatına bağışlangan spektakl. Көренекле композитор, пианист, педагог, Татарстан Республикасы гимнының музыка авторы. 16 августта Рүстәм Яхинның 102 еллыгын билгеләп үтәләр. Тапшыруыбызда тагын бер кат сүз Лонгер лагере хакында. Хәзер без Казанда гомер итүче Шафиевлар гаиләсендә. Аларның нәкъ менә әтиләре һәм туганнары шул Суслонгерда булганнар. Удмуртияның Палагай авылының самоварлы йорты халкыбыз көнкүреше белән таныштыра. Аларга да всем это кызыксыналар, городскойлар киләләр, аларга каждыйны тансык. Тапшыруыбыз ахырында тарихи кадр сәхифәсе. ТНВ каналының 20 еллыгы турында сөйләшүне дәвам иттерә. Татарстан Республикасы Milli Музейінің жәйге майданчығында шаралар дәвам итә. Бирдә Галескар Камал театр артистлары гадәти булмаган спектакль күрсәтте. Ул композитор Рөстәм Яхинның тормышы һәм иҗатына багышланган һәм әңгәмә жанрында куелган. Спектакльнең режиссеры Айдар Жаббаров тулырак Эльвира Хөснетдинова видео язмасында. Рәхмәт сиңа, матур итеп көлгән өчен. Көтмәгәндә башым әйләндергән өчен. Камал театрында Яхинга багышланган тамашаның премьерасы инде 2 ел элек булды. Театр һәм музыка циклын ачып җибәргән иде ул. Проектта Муса Җәлилгә багышланганы да, татар композиторларын искә алган, алар беренчеләр иде дигән тамаша да бар. Татарстан Республикасы Milli Музейының җәйге майданчыгында кабат Рөстәм Яхинны искә алу юкка түгел. Күренекле композитор, пианист, педагог, Татарстан Республикасы гимнының музыка авторы. 400-дән артык романслар һәм җырлар, камера һәм симфоник музыкаль әсәрләр иҗат итүче. 16 августта Рөстәм Яхинның 102 еллыгын билгеләп үтәләр. Шарада Рөстәм Яхинның сипкелле диләр мине, бөдрә таллар, синең өчен, оныта алмыйм, яз чәчәген үзмә минем өчен, китмә сандугач кебек, җыр һәм романслары яңгырады. Алар күпләргә таныш, халык күңелендә. Бу программаны без беренче тапкыр ишеттем, мин килдем. Рөстәм Яхинның җырларын яратам. Син кайда иде дигән җырын яратабыз. Бик халыкчан мотор яңгырый җырлары яратабыз. Телеграм-каналда белдерү чыккан иде. Яхин концерты дип, без инде аның музыкаларын бик яратабыз. Романсларын бигрәк тә, шуңа күрә Камал артистлары да булгач, кызыксынып килдек карарга. Ул бик уңышлы гына килеп чыкты дип саныйм үзем дә, чөнки ул безнең театральләштерелгән, без ниндидер үзекләр дә уйнап алабыз, ул интервью формасында эшләнгән. Шул ук вакытта артистларның менә җырларга мөмкинчелеге бар, тавышларын күрсәтергә, драма артистларын өчен бик зур мөмкинчелек дип уйлыйм. Рөстәм абый Яхинның романслары ул ничектер күңелгә ята. Ничектер күңелдән килә ул. Аның һәр романслары, музыкасы җиңел килә. Менә аны уйный башлыйсың даже, менә мин как музыкант кебек сәхнәдә утыргачтан уйный башлыйм. Мин даже, наверное, уйламыйм да, ничек хәзер менә миңа уйнарга кирәк, кая барырга, ничектер үзеннән үзе просто күңелдән килә. Менә утырасың, уйный башлыйсың, и бер дыханиедә үтеп китә бөтен концерт. Менә шулай дип әйтәм. Композитор Рөстәм Яхин еш кына, үзем турында сөйләмим, минем турында музыкам сөйләсен дип әйтә торган булган. Спектакльдә аны иҗаты ашада, туганнары, дуслары, хезмәттәшләре язып калдырган истәлекләре ашада якыннан белергә мөмкин. Төрле нечкәлекләр, тормыш мизгелләреннән дә композитор образы күз алдына килеп баса. Кеше ничек кенә сәләтле булса да үзен төрле кысаларга кертергә тырыша. Рөстәм Яхин андыйлардан түгел иде. Ул милли мәдәниятенә мәхәббәтен саклап, дөнья мәдәнияте белән дә кисешеп, аның белән кызыксынып, аны яратып яшәгән. Шушындай истәлекләр белән без үзебезнең театр музыка Яхин спектаклендә бүлешәбез. Һәм аның ничек фортепиано булмавы, ул нинди үзенең каршылыклар кичергәне турында без шушы спектакльдә сөйлибез. Тарихи спектакль дип әйтер идем мин. Монда Яхин турында истәлекләр, аның белән инде вакыйгалар булган, нәрсә булган, хәтта нәрсә ашаганнарда сөйләп үтелә бу
спектакльдә инде бөтен истәлекләр шулай җырлар белән үрелеп бара. Менә без шулай баштан күмәк утырып шулай аны искә алабыз. Аннары айрым-айрым шулай чыгып, сөйләп, җырлап, ул нинди кеше иде, ул яратаймы биргә, менә шундый әйберләргә кадәр бар монда. Соңыннан спектакльнең шундый хис туа, менә Яхин үзе килеп керер шикелле. Рөстәм Яхинның үз стиле, татар музыка мәдәниятендә үз сүзе бар. Милли классикабыз яшьли ук Татарстанның әйдәп баручы композиторларына әверелә. Музыкасында моң да, миллилек тә, романтизм да бар. Ул иҗатка Европа традицияләрен кертеп җибәрә, заманча татар музыкасы тудыра. Даже обидно, такой композитор, гордость наша, и его именно назвали вот улица Сакованцети как переулок. Это лишний, да? Вот обидно за такого человека. Между прочим, он как человек крестьян, не побоюсь этого слова, крестьянной души, очень сверхпорядочный. Менә ул романс язганда берәр сүзе яки берәр нотасы ошамаса, ул аны 5-6 вариантта гына түгел, 15 вариантта яза иде. Спектакльдә әнә шундый кызыклы фактлар да җиткерделәр. Композитор камиллеккә омтыла, яраткан тамашачысына яхшы музыка бүләк итәргә тырыша. Һәм аның көйләре бүген дә яратып башкарылуы моңа дәлил. Эльвира Хөснетдинова, Владимир Гурьянов, Татарлар, Казан. Сослонгер темасын дәвам итәбез. Аның буенча безгә бик күп шалтыраталар, хатлар килә. Сослонгер ул Мари Эл урманнарында урнашкан хәрби лагерь. Ул 1941 елның июленнән 1943 елның ноябренә кадәр эшли. Бирдә рус телле булмаган халыкны рус теленә өйрәткәннәр. Курсантлардан сугышка пулеметчылар, артиллеристлар, танкка каршы торган мылтыклар зуды командирлары әзерләгәннәр. Бу өйрәнүләрне 10 меңнәрчә солдат үтә. Коточкыч шартларда яшәгән солдатларның бик күпләре сугыш кырына керә дә алмыйча үлеп китә. Теманы Ләйсәнә Садретдинов дәвам итәр. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, без Сослонгер темасын дәвам итәбез. Хәзер без Казанда гомер итүче Шафиевлар гаиләсендә. Аларның нәкъ менә әтиләре һәм туганнары шул Сослонгерда булганнар. Без Арча районы Яңа Иябаш авылыннан, әниебез безнең Габдулла Тукай торган Тукай Кырлай авылыннан, әтиебез 1 генә километр шул авылдан Яңа Иябаш авылыннан. Безнең әтиебез Шафиев Шәрип Шәфиулла улы. Ул 1920 елның 20 майында туган. 41 елны аны сугышка алганнар. Әле сугышка китер алдыннан ул эләккән Сослонгер лагерына. Әти мәрхүм сөйли торган иде. Анда безне эшле туклы тоттылар. Җүнәп ашатмадылар. Яңгырасларында басып тора идек. Ondan kırığa bir jirge çıkarmadılar. Bizning arkamızga unar kirpiç tiyep biz aylar boyu stansiyadan kirpiç taşıdık dip. Kış boyu. Kimge taşıganlar ol kirpiçini nersege taşıtkanlar alar bilmirler. Ayaklarına kiyip kilgen eyberlerini saldırıp alganlar ayakka ılısı şılgap jirdik dip siledi. Salkın baraklarda yattık dip siledi. Sıyınıp, ışıklanıp, şulaytıp yıkladık. Yıkladık. Oşanma eşerge bulmadı, birmediler dip siledi indi. Eninin enisi, mene ol Gabdülfet abi. Ulda Soslangir'de bulgan. Gabdülfet abi Soslangir'de bulgan vakitte, abi, mene onun enisi bulayındı. Eninin iğin lapası Feyriz apay, abi bilen birge, alar barganlar Soslangir'ga. Gabdülfet abi yanına. Kış günü bulgan ol, bit katı Gabdülfet abi bizden 24. yılga. Ol sonuna gitken soğuşka.
көчкә ди барып эзләп таптык ди. Аннары соң анда тимер забор белән әйләндереп алганнар ди. Беркемне кертмиләр, чыгармыйлар ди. Без шуннан кадәр җыяу килдек. Күрештергез инде мине малаем белән дип әби җылый чыгармаганнар. Аннары соң элек бит олы кешеләрнең чәчләренә тәңкәләр тагып үргәннәр бит. 4-5 буягында тәңкә, 4-5 буягында көмеш тәңкәләр. Хәзер аптырагачыннан әби анда капка төбендә торган каравылчыга шул көмеш тәңкәләрен сүтеп биргән. Бөтенесендә мәгъзәле алыгыз менә бу чын көмеш тәңкәләр. Күрештергез мине малаем белән. Сугышка китсәләр без аны күрә алмыйбыз бит дип, шул көмеш тәңкәләрне алгач кына каравылчы аны чакырып чыгарган. Шулай дип кенә күрешкәннәр. Алар Суслонгердан сугышка китәлгәннәр, әйме? Сугышка киткәннәр. Именно сугышка киткәчнән иссез югалган уже. Хәбәрсез югалган. Исем фамилиясе? Буның Вафин Габделфәт Вафа малае. Вафа улы. Иссез югалган. Иссез югалган ие. Соңгы хаты килгән Ржев шәһәреннән. Менә хәбәрсез югалган. Аны Вахи апай эзләтеп карады, бик күп еллар эзләтте. Без дә менә язып карадык. Бер кайдан бернинди хәбәр килмәде. Шулай дип Әтигез менә Суслонгердан да кытылып Бөек Ватан сугышыннан да әйләнеп кайттымы исә? Әйләнеп кайтты. Әти бик күп мәртәбәләр ранен була, сквозной ранение була, кулы ранен була, менә бер кулы була шулагы. 2 мәртәбә контузион була ул. Последнее ранениесе уже Венгерияның менә шәһәрен оныттым, Венгериядә була. Аның аягына гангрен китә. 3 мәртәбә аягын кискәченнән 45 елның 27 июлендә генә аны выписывать иттеләр. Бер аяксыз, гарип кулсыз, контужен, менә шулай дип кайткан 4 баланы карап үстергәннәр. Әти мәрхүм әйтәдер, сугышта да ул хәлләр авыр булмады, шим менә шул Суслонгер лагерына караганда дип сөйләде. Карыйбыз инде без, менә шуннан ишетеп, без шуннан соң инде менә сезгә шалтыратып, шулай итеп без дә сөйләргә булдык. Рәхмәт сезгә. Рәхмәт менә әтиегезне, туганнарыгызны искә алган өчен, аларга бу сүзләрне кабул бирерсез. Амин, шулай булсын. Амин, шулай булсын. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, сез татарлар тапшыруын карыйсыз, алга таба безнең чыгарылышта. Удмуртияның Палагай авылының самоварлы йорты халкыбыз көнкүреше белән таныштыра. Аларга да всем это кызык сыналар, городскойлар киләләр, аларга каждыйны тансык. Тапшыруыбыз ахырында тарихи кадр сәхифәсе. ТНВ каналының 20 еллыгы турында сөйләшүне дәвам иттерәм. Удмуртияның Юкамен районы Палагай авылында туристларны җәлеп итә торган үзенчәлекле урын барлыкка килде. Самоварлы йорт дип аталучы урында халкыбызның көнкүреше, тарихы, традициялары белән танышырга мөмкин. Йорт хуҗабикәсе Кәрима апа авыл мичендә милли ризыклар пешерергә өйрәтә. Кунаклар Юкамен районында гына сакланган җырлар, такмакларны тыңлый, әби-бабайларыбыз кич утырганда уйнаган уеннарда катнашадылар. Тулырак алдагы сюжетта. Палагай авылы фольклорга, милли иҗатка бай. Шуңа күрә самоварлы йорт урамнан гөрләп тора. Хуҗалар һәркем өчен кызыклы программа әзерли. Кунаклар Юкамен районында сакланган җырларны башкара. Әби-бабайлар кич утырганда уйнаган уеннарда катнашалар. Аларны ничек сакланып калган инде. Элек вакытта бит клубларга җыелып, анда әбиләр, бабайлар гына түгел, яшьләр дә булганнар. Ул яшьләрнең каннарына синеп калгандыр инде ул уеннар. Ул бит электән килгән. Элек гармун да булмаган инде. Кеше үзенең күңелен ашар өчен каян ул җырлар чыкканнар инде, аны белеп булмый. Узган елны без Кировский областька идек, Каринага. Анда бу уеннар белмиләр икән. Без ул уеннарны күрсәтеп инде, алар бик сөенеп, куанып калдылар. Шундый уеннар сездә сакланган иде. Менә ул җырлы уеннар. Һәрбер уеннан үзенең җырлары бар.
Самоварлы йортның төп хуҗасы Эдуард Спиридонов. Катнаш гаиләдә тәрбияләнеп үсә дә, татар халкының традицияләре, мәдәнияте белән яхшы таныш ул. Тормыш иптәше Ольга һәр эшендә терәк. Проектны тормышка ашыру өчен туризм буенча махсус белем дә алалар. Идея возникла давно. У нас вообще семья большая, собираемся часто, праздники, сабантуи. И у нас традиция была самовар всегда наготове, ставили самовар, приглашали гостей. Вот. И из этого все это родилось. Сундуку более 100 лет. Достался от бабушки. Бабушке достался от сестры. Здесь хранились ткани. Әлегә ул үз хуҗалыгында йорт эшен бизәү, ә киләчәктә музей өчен кирәк булачак экспонатлар туплый. Проектка битараф булмаган һәркем гаилә ядкарлары белән бүлешә ди Эдуард. Нам интересно показывать детям, рассказывать, что такое, приобщать к этой культуре. Не просто показать самовар, но и культуру бытия, как жили, как трудились наши предки. Менә камыр издем балалар. Күрегез әле, динди камырым. Менә динди камырым күрдегезме? Яшьләрнең милли йорт булдырырга кирәк дигән фикерен әниләре Кәримә апа да куәтләп ала. Әлеге йортны алар тормыш иптәше белән 25 ел элек улы уллары Эдуард өчен салалар. Тик ул шәһәр тормышын сайлагач, нигез буш тора. Хәзер исә биредән халык өзелми. Кәримә апа теләге булган һәркем өчен остаханәләр оештыра. Зур мичтә милли ризыклар пешерергә өйрәтә. Балаларга да, зорларга да всем это кызык сыналар. Городскойлар киләләр, аларга каждыйны тансык, зур пич хәзер юк беркемдә дә русский. И вот алар менә булай ук менә табага чалып, пич каршында кызык сыналар инде эшләмәгә. Самовар куйдым күмерсез, менә кайнар күрерсез, ашау да бар, эшке дә бар, сез булмагач күңелсез. Остаханәдән соң кунаклар самоварлы чәй өстәле артында җыелып ял итә ала. Йорт эчендә дә әби-бабайларның көн күреше, тормышлары белән танышырга мөмкин. Сандугачлар җыелганнар, алма коелган җиргә, бер җырламый булмас инде дуслар җыелган җиргә, бер җырламый булмас инде дуслар җыелган җиргә. Юкамин районыннан Нәзир Нығманов, Эльвира Вахитова, татарлар. Тарихи кадр сәхифәсендә вакыт агышын 20 елга чигереп, республика телевидениесының тарихындагы истәлекле вакыйгаларны барлыйбыз. Сүзебез нигездә милли республикалар арасында беренчеләрдән булып, Татарстанның дөнья медиа киңлегендә заманча итеп татар һәм рус телләрендә тапшырулар күрсәтә торган ТНВ Спутник каналына багышлана. Сүз хезмәттәшебез Рөстәм Нәбиуллинга. Ишәнмесез, хөрмәтле тамашачыларыбыз. ТНВ тарихына багышланган сүземне дәвам иттерәм. Хәерле иртә тапшыруның бәйрәмгә багышланган чыгарылышында кызыклы сюжетлар, күренекле шәхесләр турында сөйләү мул булды. Хәерле иртә, хөрмәтле тамашачылар. Турыдан-туры эфирда Хәерле иртә Татарстан тапшыруының бәйрәм чыгарылышын дәвам итәбез. Әйе, театр шикелле үк телевидениедә күмәк хезмәт нәтиҗәсе. Без сезгә алып чыккан продукция артында бик күп операторлар, тавыш операторлары, ут куючылар һәм монтажерлар, башка бик күп режиссерлар, машина йөртүчеләр. Аларның күмәк иҗаты, күмәк хезмәте ята. Менә шушы күмәк хезмәтенең иң мөһим өлеше булып торучысы, әлбәттә, телевизион операторлар хезмәте. Иҗат эше, күмәк эш. Бигрәк тә телевидениедә эшләүчеләр моны бик яхшы аңлый.
Бер тапшыру яисә 3 минутлык сюжет төшерү өчен күпме кеше катнаша һәм күпме көч таләп ителә. Операторлар, монтажерлар, режиссерлар соны китсәң кулдагы бармаклар гына җитми. Аларның күбесе экран артында кала. Шуңа тамашачы аларны күрми һәм игътибар итмәскә мөмкин. Ә бит алардан башка эшнең яртысы да эшләнми. Без бүген сезгә операторларыбыз һәм машина йөртүчеләребез хезмәте турында бәян итәргә телибез. Татар тотып карамый ышанмый диләр бит. Шулай булгач, тирә-ягыбыздагы яңалыкларны кабул иткәндә дә үз күзләребез белән күрмичә ышанмыйбыз. Операторлар исә төшергән күренешләрне халыкка дөрес, аңлаешлы итеп һәм иң мөһим мәсьәләләрне тотып алып, тамашачы игътибарына җиткерә белергә тиеш. Чөнки мәгълүмат сүрәт аша барып ирешә. Безнең шул оператор шуның белән кызык инде. Төрле җирдә буласың, күбә бер төшерәсең. Менә диңгездә дә барып төшердек, подводный лодкаларда төшереп йөрисең. Һавада да төшерәсең, колхозында төшерәсең, бөтенләй бер була инде. Оператор булыр өчен нинди сыйфатларга ия булырга кирәк соң? Бик зур теләк кирәк. Иң беренче. Бездә менә бит эшләгән җегетләр бөтен теләк белән килеп, яратып эшләр. Аннары фотограф белән шөгыльләнергә кирәк яшьтән. Да, ярдәмче булып килдем башта. Шуннан әкренләп инде менә өйрәнеп оператор булдым инде. Фәрдәт Мансуров, Мөнир Залюшев, Илдар Шамсетдинов кебек олы операторларыбыз 30 елдан артык гомерләрен шушы яраткан һөнәрләренә багышлаганнар. Ә хәзер машина йөртүчеләребезнең эше белән танышыйк. Алар эшкә чыгып китәргә җыена. Шуңа машиналар янында кайнашалар иде. Хәтта Ленар Мифтахов безгә интервью бирергә дә теләмәде. Камерага төшәргә вакыт юк дип кенә белдерде. Рөстәм абый Бармаков безне күрү белән машинасы янына йөгереп барып бакчасыннан өзеп алган чәчкәләр бәйләме бүләк итте. Ул инде 58 елдан бирле телевидениегә хезмәт итә. Безнең белән бергә атлый. Әнә инде машинабыз съемкага барырга әзер. Ул гараждан чыгып урынына килеп туктады. Хамид Шамсиев үзенең камераларын тияде дә юлга кузгалдылар. Хәерле сәгатьтә, хәерле юл сезгә. ТНВ каналы турында бер-ике сүз әйтәсем килә. Чөнки Татарстанда һәм татар дөньясында телевидение ничә ел эшли һәм ничә ел бар. ТНВ каналы аның иң соңгы җиңүләренең берседер. Чөнки Татарстан җиңүле түгел, Татарстаннан читтә яшәүче милләттәшләребез өчен бик кирәкле һәм бик файдалы телевидение бу. Халыкка файдалы булып, Татарстанга кирәкле булып, озын-озак еллар хезмәт итәргә язсын. Шуннан да менә шундый күренекле шәхесләрнең изге теләкләрен ТНВ үзенең кыйбласын билгеләгәндә ирешкән уңышлар турында киләчәктәге очрашуларда да дәвам итәрбез дип уйлыйм. Бүгенге менә шулар, хөрмәтле тамашачыларыбыз, төрле милләт кешеләренең иң югары максатларга ирешү өчен берләшүе, ватанга карата чиксез мәхәббәте һәм ватанпәрвәрлеге халкыбызга тарих сынауларын җиңеп чыгарга ярдәм иткән. Без көчле рухлы, бердәм халык. Сау булыгыз.